Bugün Ramazan ayının 14-nче көне. Аның икенче Аллаһ Тәгаләнең рәхим шәфкатьлелеген өмет иткән 10 көнлеге дәвам итә. Рамазан керү белән авылларыбызда дини тормыш җанлана. Һәр йортта диярлек иртән сәхәр ашыйлар, кояш баегач бергәләп ифтар мәҗлесләре үткәрәләр. Шундый мәҗлесләрнең берсендә Кизләү авылы мәчетендә үткән ифтарда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Кизләү авылында кичке тоба үзенә күрә бер җанланыш башлана. Олысы да кичесе дә мәчеткә ашыга. Манарадан имамның вагаз сөйләгәне ишетелә. Балалар урамда уйный, әлкенрәкләр әби-бабайлары белән бергә мәчет эченә үтә. Безнең инде бу мәчетебездә ифтар мәҗлесе бу ел 4нче ел үткәрелә. Һәм бу елгы җылы безнең тагын да шул истәлекле тәкә була. Рәсми рәвештә ачылды һәм дә инде бу ел халык тагын да күбрәк килә. Ягъни безнең инде бу елкендә алда атналарга көннәрбез тулы. Yani vakıtı җитми, yani көненә эшәр кешенә үткәрәбез, yani эшәр кеше бергә җыелып яки берәр семья инде шундый гаиләләр бар, бер көнне үзләренә алалар һәм шуны үткәрәләр. Табыннар инде күптән әзер, койнар шәйләр ясалган, һәркем сабыр гына авыз ачу мизгелләрен көтә. Өстел артында ак ялыклы әбиләр дә, түбәтәйле бабайлар да, урта яшьтәге ир-атлар да байтак. Хатын-кызлар аш-су бүлмәсендә кайнаша. Кизләүлеләрнең күңелләре киң, ифтар мәҗлесләренә чакырусыз баралар. Әнә шулай бергә-бергә аралашып яшиялар. Шушы ифтар мәҗлесләребез мөбарәк булсын. Һәммәбезгә дә ишанлык, саулык бирсен Раббым. Инде бабайларыбыз тоже аларга бик зур рәхмәт. Алар инде карт булсалар да, яшь булсалар да, барсы да бала чагалар да шушында килеп безнең белән ифтар мәҗлесе үткәрәләр. Сәгать 12-гә хәтле без 12дә барда таралабыз гына. Ой, күңелле генә безнең Рамазан айлары ураза тотканда бик җиңеллек белән уза, күңелле уза инде бергә булганга. Дип уйлыйм инде. Эштә дә җирибез, Аллаһка шөкер. Шуны барабыз, ураза тотарга мөмкинлекләр бирә Аллаһ Тәгалә. Ифтар табыны өчен Илшат хәзрәтнең хәләҗи фите Әлфия җаваплы. Җыелган акчага бергәләп азык-төлек алып кайтуда, авыз суларын китереп торган койнар аш-су пешерүдә аның өстендә. Бүгенге ифтарны 4 гаилә бергә җыелып үткәрә. Шуларның берсе Мәрзия апа Курамчина. Замананың иң авыр вакытларында да менә без инде күп нидә дә эштә дә күп эшләгән кешеләр төрле замананы күрдек. Менә бу диннең исемен әйтергә дә курка торган вакытлар бар иде. Укытучы булып эшләгән вакытта мондый ифтар мәҗлесләрен уздыру түгел, исемен әйткән вакытта да куркыбрак кына сөйләшә идек. Менә шушындый заманнар бар иде. Хәзер менә без шушы заманнарны уйлап утырабыз да, искиткеч Ходай Тәгалә барыбер үзенең нин ирештерде барыбызга да, халыкларга шушы дөньяда Аллаһ Тәгаләгә ышанырга кирәк икәнлеген аңлатты. Аллаһка шөкер, барлык халыкларда ышанды. Менә нинди барлык халык атлыгып шушы мәҗлесләргә килә. Атлыгып бар бөтен халык учетларга тезелеп ифтар мәҗлесләре үткәрә. Менә шушы мәҗлесләр булырлык көннәр булгач инде без бик шат барыбыз да. Аллаһ Тәгалә безләргә дә шушы уразаларны, шушы көннәргә җитеп тотарга насыйп итте. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шушы мәҗлесләргә килеп, Коръән ашларында, Коръән ашы үткәргән мәҗлесләрдә Коръән укылганнарны тыңлап, хuzurlanып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә насыйп булды. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Аллаһ Тәгалә шушы ураза тотучы бәндәләреңә нигъмәт итеп көннәребезне хәерле көннәр бирдең. Шушы озын көннәрдә һаваларыбыз асыл, нигъмәтләребез Аллаһ Тәгалә артып тора. Баршасына да біз шакиранабыз. Кизләүлеләр шушы мөбарәк айның һәр мизгелен файдалы итеп уздырырга, намазда булырга, ураза тотарга, Коръән Кәримнән аерылмаска, изге гамәлләрне күбрәк кылырга тырыша. Пәйгамбәребезнең әйткән хадисе бар. Бер ярты хөрмә белән генә булса да дигән. Авыз ачтырыгыз. Ярты хөрмә белән, бер авыз су белән булса да. Менә шушы ифтар мәҗлесенең әҗр савабы ураза тотканнан да артык син ифтар мәҗлесе үткәрсәң. Нинди генә тормышта торсаң да син авыз ачтырырга тырышырсыз дигән. Кыямәт көнендә күләгә булыр дигән. Аллаһ Тәгаләгә җавап көнендә. Өлкәннәр торгач табын бала-чагалар белән тула. Читтә генә имамнарның сөйләгән вәгазьләрен тыңлап, тәм-томнар белән сыйланалар. Араларында 5 вакыт намазларын укучылар да бар. Яшьләрнең иманга кайтуына һәркем шатлана. Бу мәчеткә йөрүләре бик кызык. Мин мәчеткә килеп керүгә үземдә ниндидер хисләр тоя башладым. Миңа кызык, мәчеткә кергәч үзенчә рәхәт,
вәгазьләр тыңлау, моллалар матур итеп вәгазьләр әйтүләре миңа кызык, мин тыңлап утырам. Бәлки үземә кирәкле бер кызык әйбер ишетеп алырмын яннан. Аны ишетеп, мин булачакта үземнең булачак калачак балаларыма, киләчәк дусларыма, ягъни булмаса башка кешегә аңлатырмын дип, шушыны сеңдерермен дип ышанып, үземә ышанып калам. Кояш байып авыз ачкач таравих вакыты җитә. Халык өстәл артыннан торып рәт-рәт басып намаз укый. Шуның белән ифтар тамам. Мәчеттәгеләр күңелләрен иман нуры белән рухландырып, иртәнге намазга кадәр хушлашып, илләренә таралыша.